Исәнмесез, ТНВ эфирен адымнар тапшыру дәвам итә. Республикадагы иң мөһим вакыйгалар, аларның тормышка йогынтысы, яңа атнага фаразлар. Башлыйбыз. Ул халкыбызны очраштыра, берләштерә торган бәйрәм бүген Казан Сабан туен уздырды. Башкаланың сабан эшләре булмаса да, ул авыл хезмәтчәннәренә, кыр батырларына, ел дәвамында шәһәр халкы өчен азык-төлек үстерүче җитештерүчеләргә рәхмәт әйтү мөмкинлеге. Башкалада иң борынгы бәйрәм аша халкыбызның матур йолаларын, уеннарын саклау, аны балаларга, читтән килгән кунакларга күрсәтү урыны да. Бәйрәм быел 3 мәйданда оештырылды. Тынычлык, Дәрвишләр бистәләрендә, Каенлыкта һәм Аккош күле буенда. Узган ел пандемия сәбәпле Сабан туе онлайн форматта узган иде. Без быел да коронавирустан сакланып кына яшибез. Шуңа күрә быел Сабан туеның гасырлык уеннарына, аларны оештыру тәртибенә дә үзгәреш кертелде. Илгиз Шәкүров белән Айгөл Бәдретдинованың Кайнар байданнан Кайнар репортажын карыйк. Шатлыклар күңелебездә, ал кояш күгебездә. Килегез дуслар, кунакка, Сабан туе бүген бездә. Менә шундый милли төсмерләр белән бүген Тынычлык бистәсендә халкыбызның яраткан бәйрәме Сабан туе башланып китте. Элек-электән ул язгы кыр эшләре һәм чәчү белән бәйле булса да, кайбер тарихчылар фикеренчә, татар Сабан туена инде 3000 ел, чөнки башта ул яз һәм табигатьнең җанлану бәйрәме буларак билгеләп үтелгән. Үткән белән киләчәкне тоташтыручы бәйрәмгә рәхим итегез. Татарлар, руслар, марилар, башкортлар дистәләгән милләт вәкиле бер көйгә бии. Халыклар бердәмлеге елында Сабан туе яңа төсмер алды. Узган ел бәйрәм онлайн узганга былай күңел ачу сагындырган. Бүген Тынычлык бистәсендәге Каенлыкка җыелган тамашачыларны Татарстан президенты һәм шәһәр мэры сәламләде. Кадерле дуслар, Сабан туй матур һәм күңелле үтсен. Һәр йортка муллык китерсен. Барыгызга да яхшы кайык, сәламәтлек, имин тормыш телим. Бәйрәм белән исән-сау булыгыз. Сабан туе мөбарәк булсын. Милли киемнәрдән якты йөз белән каршы алалар. Төрле телләрдә җырлар яңгырый. Республиканың 10 районы үз йортларына чакыра. Монда милли ризыклардан табын корылган. Пиштә пешкән куймак. Аны инде кунакларыбызны да сыйлыйбыз. Әбиләребез, бабайларыбыз, юлалары, гырыф-гадәтләре онытылмасын иде. Чигүле сөлгеләр һәм шәлләр элгәннәр. Буыннан буынга шәл бәйләүне күчерергә тырышабыз. Әле һаман үзебезнең балаларга да шәл бәйләүне өйрәтеп калдырырга тырышабыз. Бүген дә Казан халкын үзебезнең шәлләребезне күрсәтергә, аларны таныштырырга дип алып килдек. Капчык белән сугышу, авыш баганага менү, әйбер кисү һәм әлбәттә милли көрәш. Борынгыдан килгән гадәт буенча халык күңелле уеннарда ярыша. Сабан туе шәп, яхшы, кызык балаларга. Миңа бу Сабан туе бик ошады. Без бүген җырладык. Тагын җырлыйбыз әле. Уеннарда да уйнап карадым. Бик күңелле. Һәр уенның үз кагыйдәсе һәм тарихы бар. Мәсәлән, туры баганага менү авыллардагы иң көчле егетне ачыклаган. Ә менә Шүлмәк ваты уенының тарихы турында мәгълүмат бик күп төрле. Кемдер моны явыз кешеләрдән арыну уены дип уйласа, икенчеләр Шүлмәк ваты яңа тормыш башлануны аңлата дип сөйли. Әмма шунысы үзгәрешсез кала, әлеге уенны син дустыңнан башка уйный алмыйсың, чөнки нәкъ менә ул сиңа кайда барырга икәнен әйтеп тора. Милли гырыф-гадәтләр саклана, әмма Сабан туеның кайбер уеннары еллар узу белән үзгәрешләр кичерә, моңа пандемия дә сәбәпче. Мәсәлән, кашыкка йомырка салып йөгерү уенын менә шушындый иткәннәр хәзер кашык озын дистанция саклар өчен һәм аны авызга кабырга кирәкми. Илгиз әйдәле уйнап карыйк әле. Әйдә, молодец, молодец. Йомырканы молодец, йомырка килде беренче. Айгөл, тот бүләгеңне. Тырышып әзерләнгәннәр, шундый матур площадкалар кайсына барсаң да, шуңа күрә балалар белән бергә килеп, аларга шушы безнең татар культурасын күрсәтер өчен. Халык китеп алган, зарынып үткән. Балаларга килгәндә менә ишкиткеч менә елдан-ел Сабан туеның аның дәрәҗәсе арта бара. Матур уза Сабан туйлар, гөрләп уза. Хәзердә милли традицияләрне саклыйбыз. Йолаларны саклыйбыз. Борынгыдан ук татарларның тормыш көнкүреше һәм яшәү рәвеше атларга бәйле булган еш кына татарлар әле йөрергә өйрәнгәнче үк ияргә утырганнар, чагыштыргысыз җайдаклар булганнар. Арба тәгәрмәчсез булмаган кебек Сабан туеда атлардан башка узмый калар. Бүләк җыганда да кирәк. Ат чабышлары бәйрәмнең күрке. Казанда алар быел гадәтлегечә ипподромда узды.
Тукымлатлар катнашында 12 чабыш төп бүләк Сабан туе уңаеннан. Монда җайдаклар 150 мең сум алыр өчен тырыша. Ат җыны кавылганнар оештырган тамаша берәүне дә битараф калдырмады. Бүгенге чабышта бераз су булганга, бераз авыррак иде. Ат белән бераз бер контактка керер өчен бераз уйлап тренер булышты. Беренче урынга чыксаң, шулай ук барсаң дип, әйбәт иткереп төшеп финишка беренче булып чыксаң, җиңәбез диде дә, шул установка белән бардым. Уфойгөл эссе. Лишиманда 33 градус күрсәтә. Шуңа да карамастан башкалабыз кунаклары һәм Татарстанда яшәүчеләр рәхәтләнеп күңелләште. Барлык уеннарда да уйнадылар. Татар халкы инде 30 градус эсседә дә кайнар чәй ичәбез. Исәнлеге булсын. Җырмыңнар белән. Әлбәттә, чәй ичер вакыт. Илгиз Шәкуров, Айгөл Бәдретдинова, Вазили Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер Татарстан кырларында 2021 елның уңышын саклап калу өчен көрәш бара. Коры һава һәм эссе җил туфракта булай да аз булган дымны ала. Бу хәл 26 районда аеруча кискен тора. Яңа атнаның шәмбесендә республикада корылык сәбәпле гаеттән тыш хәл кертмәү карары кабул ителәчәк. Бу эссе көннәрне күпчелек 2010 елгы корылыкка охшата. Кайбер галимнәр мондый хәл 12 елга бер кабатлана. Ул цикл буенча бара дип аңлата. Туры килүгенәме, әллә тарих чыннан да кабатланамы? Әмма моннан 100 ел элек тә Идел буе төбәкләрендә көчле корылык булган. Ул елның 25 июнендә Казанда температура 37 градус ярымга күтәрелә. Бу җомгада әлеге санга якынайдык, әмма менеп җитмәде. Рания Абдрахманова корылыктан иң нык зыян күргән район хуҗалыкларда булды. Уңышны саклап кала алырлармы? Ни өчен акча тотылган, сугару җайланмалары булган хуҗалыкларның аларны тотрыклы эшләтмәү белән кызыксынды. Менә 25 сантиметрында. Кукмара районының Орпа басуында ярты метр тирәнлектәге ярыклар. Димәк, шуның кадәр җирдә дым юк. Бу Хадиевларның крестьян фермер хуҗалыгы тамыр үлеп бара, яфрак кырый. Шушы чәчү эшләре башланганнан соң бездә 21 мм яңгыр яуды. Ярыклар шул корылыкның нәтиҗәсендә. Бу ел бик тырышып, бөтен питаниесен биреп, бөтен эшләрне, бөтен технологияны эшләгән идек. Менә Зөйләгән шәкел чыкмады инде корылык. Әсәнбаш авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативында да шундый ук хәл. Бүген көндә җир әнә шундый рак инде. Булагы җитми. Теге елдан монда 50 центнер арпа алдык. Көтәбез 28 тонна уныш, караганса монда 5 тонна булса инде. 2000 елдагы кебек уңыш алу өчен авыл хезмәтчәннәре яз көне бар көчен куя. Без район буенча 50-не көтәйек. 50гә нигез салынды. Ашлама саша көтелде. Без бөтен чараны үтәп бардык. Но әмма дә ләкин без көткәннең яртысында аламаячакка мөмкин. Кукмара Татарстанда яңгыр иң аз яуган район. Алардан тыш болытлар Лаеш, Әлмәт һәм Мөслим районнарын әйләнеп узган. Җыеп алдык без бер күп елы ул әлләрне беренче катын инде. Но узган елның 3тән бире шулай булса инде узган ел запаслар белән без инде ничек булса да кышны алып чыгарбыз. Но инде икенче елга безнең запас калмаячак. Бу бит инде запассыз тоже бик авыр. Әйтәләр бит инде 7 еллык синең запасың булырга тиеш дип. Татарстанда 2021 елгы чәчү кампаниясенә 28 миллиард сум акча тотылган. 1 гектарга 9000 тирәсе дигән сүз. Әмма чыгымны капларлык керем алып булачагы икеле. Бүген үсеп утырган игеннәрне сакларга тырышалар. Моның өчен 2 ысул гына бар дип белгечләр. Берсе яфрактан тукландыру, икенчесе сугару. Әмма республикада сугару мөмкинлеге бик аз җирдә генә бар. Урал хуҗалыгының инде 5000 гектар сөрелек мәйданы бар. Шуның менә бары тик 200 гектарына гына сусибә алабыз инде бүгенге көндә. Быелгы елда бит инде менә аеруча нәтиҗәсе күренә инде менә моның. Бу участокта безнең беренче укосны алдык. 150 ситнер уңыш алдык. Су септерелмәгән басуларда безнең 50 ситнер, 30 ситнер уңыш алынды инде. Менә бу ел икенче уеннан бирле сибәбез инде. Бу бер круга буныңчыга 62 гектарга сибә. Менә бер үтеп киткәндә 11 мм
яңгыр сибә инде. Соңгы 10 елда Татарстанда су сиптереп була торган мәйданнарны 35 мең гектарга җиткергәннәр. Бу гомуми мәйданнарның 1%. Бүген республикада 443 шундый махсус җайланма бар. Аларның дистәгә якыны эшләми. Ни өчен? Бу яңа сезонга әзерлексез керүме, битарафлыкмы, әллә акчаны башка максатка тотумы? Сораулар күп. Чөнки Казанка дип аталучы агрегат алу 5-6 миллионга төшә. Моннан тыш миллионлык проектлар эшләнә. Су буалары төзергә кирәк. Шулай булса да ни өчен булган җайланмалар кулланылмый? Хәзер авыл хуҗалыгы министрлыгының кара исемлегендә Әлмәт, Мамадыш, Балык бистәсе, Сарман, Мөслим, Тукай һәм Балтач районнары бар. 4 хуҗалык бүген көндә эшли, 2 хуҗалыкта. Бу сиптергечләр бүген көндә ремонтта. Бу турыда безнең мелиорация белә, моңа кирәкле запчастларга заявкалар бирелгән. Шушы көннәрдә инде ул тоже эшли башлар дип өметләнеп торабыз инде. Шундый хуҗалыкларның берсе Татарстан кооперативы. Мәсәлән, бу барабан килгәндә инде эчендәге шестерна сатылды. Барабанлы бу җайланма 500 метр арага су сибә алыр иде. Ул бер юлы 30 буразнада бәрәңге төбен дымландыра ала. Безнең 2 барабан 300 метрлы, 2 җирдә 300 метрлы барабан сибә, бер барабан 500 метрлы. Пока 500 метрлы сатык инде, менә янсында инде сервисны шакырдык, көтәбез. Иртәгә бер сүккән дип торалар, но әле ансы бер барабан сипми. Нидә чынлыкта 3 җиргә су сиптер алабыз инде. Авыл хуҗалыгы һәм җитештерү тармаклары эшчәнлеге тулы кешенә барсын өчен быел Татарстанга 3 миллион 200 мең тонна ашлык кирәк. Шуның 2 миллион тоннадан артыгы терлек азыгына, 400 мең тоннасы ын җитештерүчеләргә, 150 мең тоннасы спирт сәнәгатенә. Моннан тыш авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре 400 мең тонна чәчү урлыгы әзерләргә тиеш. Кирәк елга нигә калдырдык бодайны? 85 тонна бодай. 13 тонна ни калды? Бике. Бу киләсе чәчү кампаниясенә җитерлек күләмдә кырылыкмы? Югары бу ел булмасмы ни ашык җыеп алырбыз да чәчүлек кенә. Терлек азыгын әзерләү мәсьәләсен район башлыклары шәхси контроленә алырга тиеш. Инде без өметләнәбез кукурузларга, кукуруз булып, кукурузларны салып, күпме шушы менә безнең булган мәнфәгатьләребезне тулыландырырбыз дип шушы авыл хуҗалыгы тармагына, шулай шәхси хуҗалыкларга дагы, әлбәттә инде безнең тагы яңгырлар күренмәсә, яумаса, без инде җирнавойга дигән чәчкән игеннәрне дәгән шушы силос сенажларга салырга мәҗбүр булабыз. Бу атнада Татарстан президенты кайда нәрсә сатып алырга кирәк, бүгеннән үк хисаплый башларга дигән күрсәтмә бирде. И сельхозформирование, и личные подворья. Вот вам неделю времени провести балансовые комиссии, провести там, и мы ситуацию увидим. Упорное решение надо сделать. Решение создано. Промышленники пусть ищут зерно. Внутреннего баланса не будет. Сегодня надо контрактовать, сегодня надо уже искать варианты. 3 миллиона зерна соберем, не соберем, уже гарантии нет. Минушаммен Улайберге. Моннан тыш булган ашлыкны республика эчендә генә сатырга киңәш ителә, булмаганнарга аны читтән эзләргә туры киләчәк. Һәр хуҗалык буенча күпме кемгә пәшән кирәк, күпме кемгә зерна кирәк. Аннары анализ ясап карыйбыз инде. Кемнең 2 еллык запасы бар, күрше регионнарга чыгарга туры килер микән? Бу эшләрне барсында планлаштырып, президент бер атна вакыт бирде, бер атна эчендә без үзебез шундый бер зур план кырырга тиеш. Шулай итеп, быел язның бер көне ел туйдыра дигән халык мәкале асылын үзгәртер мөгаен. Әлеге агрономнарга күрше төбәк кырларына яуган яңгырларга кызыгып карарга гына кала. Балтач һәм Күкмара районнарыннан Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Игорь Романов, Александр Лобанов. Яңа гасыр каналы. Бу атнада без Россиянең коронавирус белән көрәш кырыннан да кайнар хәбәрләр алып тордык. Тәүлек дәвамында ауру юктыручыларның саны пәнҗешәмбе җомга 20 меңнән артты һәм бу җәйнең яңа антирекорды иде. Хәлне тутырыклы итеп саклау максатыннан илнең 10 төбәге чикләүләр кертте. Алар беренче чиратта прививка ясатмаучыларга кагыла. Ковидның яңа штамнары көчле һөҗүм ясап торганда, вакцина ясату үзеңне саклауның иң ышанычлы алымы. Авырсаң да ул җиңелчә узачак. Татарстан халкы табибларның бу дәлилен кабул итте ахры. Бу атна күрсәткәнчә республикада яшәүчеләр прививкага карашын үзгәрткән. Моңарча атна дәвамында 5-6 мең кеше ясатса, монысында 10-11 меңгә җитте. Мы должны жестко соблюдать все санитарные эпидемиологические нормы, которые нами приняты. Масочный режим, дистанция, обработка, но и вакцинация. Сегодня сознание людей несколько поменялось, мы и за 11 тысяч по вакцинации вышли.
Кешенең карашын үзгәртмичә, хәлне үзгәртеп булмый. Бу сүзләрне бүгін юллардагы вазгыятькә карата да әйтеп булыр иде. Юл йөрү кагыйдәләрен тупас рәвештә бозу бик җитди аварияләргә сәбәпче була. Бу елның 5 аенда Татарстанда шундый 1270 юл һәлакәте теркәлгән. Аларда 86 кешенең гомере өзелә. Күз алдына китерегез, зур бер коллектив юкка чыга. Тыныч шартларда бернинди катаклизмнар, бәла казалар булмаганда. Менә бу атнада юлларда 24 кеше һәлак булды. 2 бала ятим калган гаиләләр бар. Аварияләрнең сәбәпләрен җентекләп карый башласаң, күбесендә берәй-бергә юлыгасың. Кагыйдәне үтәмичә, каршы якка чыга, юл бирми, тизлекне арттыра, баланың иминлеген тәэмин итми. Булар барысы да кеше факторы. Димәк, булдырмый калып була торган очраклар. Соңгы вакытта кеше үлеменә китергән авариялар юл инспекциясының кайбер чараларга тәрә. Бу атнадалар патрульне көчәйтте һәм кануннарны катлаяту максатыннан Дәүләт Советына мөрәҗәгать әзерләде. Июньнең бер көненә бер үлем туры килә. 4 атнага 24 кеше. Бу дүшәмбе иң куркынычы. Һәлакәтләрдә 9 кешенең гомере өзелде. Минзәлә районы Бикбау авылы янында машина йөртүче җигелгән атны күреп өлгерми, аңа килеп бәрелә. Автомобиль юл читенә чыгып төшә, 3 кеше үлә. Тагын бер кеше Югарыслан районындагы авариядә һәлак була. Монда машина каршы як юлга чыгып, икенче транспортка килеп бәрелә. Казан Лада машинасы туктап торган экскаваторга бәрелгән. Машина йөртүче исерек булган дип фаразлыйлар. Җиңел машинадагы пассажир шунда ук үлә. М7 трассасында Nissan автомобиле трактор белән бәрелешә. 3 кеше, машина йөртүче һәм 2 пассажиры шунда ук үлә. Җомга иртәсендә Актаныш Киров трассасында йөк машинасы белән бәрелешү нәтиҗәсендә җиңел автомобильдәге 2 пассажир үлде. Атна ничек башланды, шулай дәвам итте. Каршыга чыгышларда, тизлекне арттырышларда бик күп юлда менә мин бүген киләм, шаккатып килгән чагында. Превышение скорости, наверное, и невнимательность. Быелның 5 аенда Татарстанда 1277 юл һәлакәте теркәлә. Аларда 86 кешенең гомере өзелде, 1000 ярымы тән җәрәхәтләре ала. Узган елның шул вакыт аралыгы белән чагыштырганда һәлакәтләр бераз кимесә дә, балалар катнашындагы аварияләр арта. 8 яшь үсмер үлә, 172-се җәрәхәтләнгән. Наиболее сложная обстановка остается с детьми-пассажирами. Күп очракта юл һәлакәтләрендә пассажир, балалар зыян күрә, алар килеп туган хәлнең тоткыннары, әти-әниләрнең битарафлыгы, махсус креслога утыртмаулары, 12 яшьтән зурраклары иминлек кайышын эләктергәнме, юкмы, карамыйлар, кисәтмиләр, нәтиҗәсе фаҗига белән тәмамлана. Быел балаларны махсус җайламаларсыз йөртүнең 4000 очрагы теркәлә. Юлларда балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан республиканың ЮХИДИ хезмәте Дәүләт Советына тәкъдим белән чыкты. Алар 9 яшькә кадәрге балаларны артта махсус утыргычта йөртергә, машинага салонда бала бар дигән билге куярга һәм тизлекне сәгатенә 60 чакрымга кадәр чикләүне күздә тота. Юл һәлакәтләреннән соң реанимациягә эләккән балалар күп, аларны авыр тән җәрәхәтләре белән китерәләр. Баш, арка мие, эчке органнарга зыян килә, шактый узак тернәкләнергә туры килә. Атна уртасында Ярчалы янында коточкыч авария булды. 3 балалы гаилә утырган машина каршы як полосага чыгып, 2 автомобиль белән бәрелешә. 11 яшьлек баланың гомере өзелә. Йөртүче ханым үзе 2 баласы хастаханәдә. На данном участке дороги отсутствуют недостатки уличной дорожной сети. Юлның бу участогында һәлакәт килеп чыгуга сәбәп булырлык кимчелекләр күзәтелми, һәлакәткә эләгүчеләрнең ни дәрәҗәдә гаепле булуы тикшерүдән соң ачыкланачак. Куркыныч һәлакәтләр нигездә кагыйдәләрне үтәмәгәнгә килеп чыга. Сәбәпләр шул ук: каршы як полосага чыгу, тизлекне арттыру, җәяүлене бәрдерү, юл йөрү таныклыгы булмаучыларның руль артына утыруы. Кагыйдәләр, юл билгеләре бар, аларны беләләр, күрәләр, тик кайчак белмәмешкә һәм күрмәмешкә салышалар. Күрерлек дәрәҗәдә булмаучылар да бар. Бер атналык Югарыслан районында 52 яшьлек хатын-кыз исерек килеш квадроциклны йөртеп китә. Иптәш хатынын аның 11 һәм 2 яшьлек баласында утырткан. Югары тизлектә сарайга килеп керә. Яшь үсмер кыз шунда ук үлә. Аннан алда шул ук районда бакчачылык ширкәтендә туган көн билгеләп үткән яшьләр 3 егет һәм 2 кыз хуҗасыннан сорамыйча автомобильгә утырып китә. Руль артында 16 яшьлек үсмер, машина юл читенә каплана, үзе һәм 20 яшьлек 2 кыз үләләр. Проведение комиссии в Верхнеуслонском районе, конечно, способствовал как раз вот эти происшествия. Бу куркыныч очраклардан соң районда юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясе утырышы узды. Аңа кадәр Әгерҗедә булган иде. Килеп чыккан фаҗигаләрнең сәбәпләре, аларны булдырмый калу юллары турында фикер алыштылар. Кагыйдә бузудан кала юлларның торышына да дәгъвалар бар. Әйтик, Әгерҗедә 6, Югарысландагы авария урынында 19 таләп үтәлмәгән була. Бу кимчелекләрне бетерү бурычы куела. В любом случае, руководитель полкома. Башкарма комитет җитәкчеләре районнардагы юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе рәисе вазифасында башкара. Таләпләргә туры килмәгән юлларда эшләр алып барылырга тиеш. Финанслау кирәк булган чиракта ярдәм сорап мөрәҗәгать итегез. Соңгы атнада булган аварияләрдә юл торышы, билгеләргә кагылышлы җитешсезлекләр ачыкланмый, әмма профилактика эше ел дәвамында алып барыла. 2021 елның башында
213 авария участогы билгеләнгән иде. Алар юл кыймалары, светофорлар, яктырту элементлары, тротуарлар белән җиһазландырыла. Моннан тыш, юл хәрәкәте иминлеге буенча чаралар юл эшләре кысаларында да билгеләнгән. Гомумән, республика буенча 26 светофор объекты, каршы юнәлеш агымын бүлүче 55 километр юл кыймалары урнаштыру һәм 83 километр электр яктырту линиялар белән тәэмин итү планлаштырылган. Авариялар арту белән бәйле бу атнадан ЮХИДИ хезмәте көчәйтелгән режимда эшләүгә күчте. Постлар саны республика буенча арттырылды. Куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар проекты кысаларында быел Татарстанда 4 миллиард сумлык төзекләндерү эшләре башкарырга җыеналар. Юллар торышы иминлекнең бер күрсәткече булса, беренче чиратта машина йөртүчеләр үзләре куркынычсызлык турында онытмаска тиеш. Бүгенге сюжетта күрсәтелгән кадрлар булсынмы, хәрәкәтләр турында көндәлек мәгълүматны, булар барсы да сак йөрергә кирәклеген искәртеп тора югыйсә. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Аюпов, Александр Вальнов, Петр Греков, Яңа Гасыр каналы. Adımlarına devam edəbiz. Jey Татарстанда яшәүче халыкларның милли бәйрәмнәре вакыты. Каравон майда, Сабантуй, Балтай, Симыклар июньдә, июльдә алар тагында күбрәк булачак. Бу бәйрәмнәр аша без күрше яшәүче милләтләрнең уеннары, йолалары, ышанулары белән танышабыз. Тапшыруына туган телләр елына багышланган Әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Һәм Актаныш районындагы бердән-бер Морый авылы суык суга юл тотабыз. Халкы өч телдә иркен аралашкан матур авылларның берсе ул. Илшат Аюпов репортажын карыйк. Хәзерге вакытта без Актанышның Татар суык су авылында. Шунсы кызыклы, гел татар авылларыннан торган әлеге районда бер Морый авылы да бар. Аңа барырга да ярак түгел, әлеге юлны гына чыгасы. Һәм без инде Морый суык су авылында. Авыл төзек, анда 147 йорт исәптә 300дән артык кеше яши. Үз телләрен, гореф-гадәтләрен, йолаларын саклап гомер кичерәләр. Кунакларны капка төбеннән үк җырлап каршылыйлар. Рахим итегез, туганнар. Добро пожаловать, наши гости. Йортка узабыз, анда мич тәбикмәге пешә. Безнеңчә милна дип атала. Татарча тәбикмәк дип атала. Һәр халыкныкы кебек үк Морыйларның да үз бәйрәм йолалары бар. Симик җитәр алдыннан зиратка туганнарының каберләре янына баралар. Әрвахларны өйгә чакырып, мунча кертеп, сыйлап җибәрәләр. Ни, аш монысы именно ул кошитеннән я тавык, я казниннән булырга тиеш. Башка ит түгел инде. Аннары ни, йомырка инде ул бизат даны кирәк инде йомыркасы. Менә тәбикмәк, менә ни, менә монда квас бар, чәй бар, самогон бар. Авылның үз мәктәбе бар. Анда 43 балага 12 укытучы белем бирә. Эдуард Галиев үзе дә монда туган, әлеге мәктәпне тәмамлаган. Хәзер инде күп еллар директор булып эшли. Бүгенге көндә 17 проект тормышка ашырыла торган мәктәп районда алдынгылар рәтендә. Безнең укыту рус телендә алып барыла. Рус теленнән башка безнең Морий теле укытыла. Аннан башка еще татар теле, инглиш теле и немецкий языклар укытыла уже безнең. Тәрбия чаралары Морый телендә уза. Тиздән мәктәпнең музыкаль ансамбле эшли башлаячак. Уен кораллары бар инде. Морый халкының бәрмә уен коралы тумыр дип атала. Аңа кул белән түгел, махсус менә шундый үзенең бәргечләре белән сугып уйныйлар. Бер-берсенә терәлеп торган Морый һәм татар суык суы халкы бик күптәннән менә шулай бер авыл булып яши. Бәйрәмнәрдә генә түгел, көн саен бергә алар. Тәмле моторлыгын. Чәйм шундаш кылыш микән? Кылыштыр. Эй, кудагыйның тәмле, тәбикмәгисләр урамга хәтле чыккан. Менә бабайга тиз генә самавыр куйдырттым да кунакка килде. Менә бит ул, кудагыйның яхшылыгы. Зелена белән Гөлназ кудагыйлар күршедә генә яшәгәч, эштә, ашта бергә. Монда катнаш гаиләләр шактый, күбрәк татар егетләре Морый кызларын ала икән. Менә мин үземнең киленем, Надя, тоже Морый кызы. Бик матур итеп, бик тату яшибез. Безнең аерма юк инде Морий татарларда. Эштә дә бергәбез, мәктәптә укуда да. Безнең мәктәптә, Морий мәктәбендә татар балалар да укый. Юшты памыш Морый телендә салкын су дигәнне аңлата. Авылның исеме дә Морый суык су. Буларның нинди булса бәйләнеше бармы? Без авыл кешеләреннән сорап карыйбыз. Сеннәрмесез? Ишанмысыз. Некоторые говорят, может, имя деревни произошло от марийского слова «суксо». «Суксо» — это ангел, фериште по-татарски.
Вот. Но я с этим не согласен, потому что все вокруг жители, живущие в Марице, в Муслюмском районе Марии Булярова, в Мензелинском районе, Калтакова, Чупаева, они в нашей деревне говорят, южте помаш. Алар инде шушы җирлектә яшәүләренә карамастан үзләренең магъри телен югалтмаганнар һәм бүгенге көнгә кадәр балаларына дәвам итеп, аны тапшырып, саклап баралар. Һәм инде камил татар телендә, рус телендә, марий телендә, өч телдә дә сөйләшәләр. Актаныш районынан Илшат Аюпов, Петр Греков, Яңа гасыр каналы. Хәзер безнең эфирда кодак вакыты, атнаның кайбер вакыйгаларына Далин Сафаровтан күзәтү. Исәнмесез. Ватикан дөньяда иң кечкенә дәүләт, әмма бик дәрәҗәле, чөнки аларның папасы бар. Бу атнаны ул рәсми очрашу уздырды. Залда бер сәер зат та бар иде. Ул Спайдермен, ягъни үрмәкүш кеше киеменнән килгән. Үч иткәндәй, аны бер дәрәҗәле генә дин әһле янына утыртканнар. Тын алырга да курка бугай тегесе. Әмма соңыннан бар да аңлашыла. Мультик костюмы кигән бу кеше хастаханәләргә барып, авыр балаларның күңелен күреп йөрүче икән. Игелекле хезмәте өчен аны папа белән очрашуга чакырганнар, һәм ул эш киеме белән килгән. Ахыр чиктә очрашудан папа да канәгать, Спайдермен да, тын алырга куркып утырган күршесе дә. Кто там? Папа Римский. Кто? Да сантехник, открывайте. Футбол буенча Европа чемпионаты дәвам итә, әмма безнекеләрсез генә. Откан өчен түгел, чыгыш ясаганы өчен генә дә Россия җыелмасы 900 миллион сумнан артык акча алачак. Вәт шәп эш бу. Отсаң да отасың, отмасаң да отасың. Начар уйнаганнары өчен Дзюба җанатарлардан гафу үтенде, әмма акчаларны кире кайтарабыз димәде. Перед страной за такое поражение сегодня обкакались. Иң кыйммәтлеләрдән саналган хоккейчы Артемий Панарин да ялда бу көннәрдә. Америка НХЛ-ында ул елына 840 миллион сум акча эшли. Җәйге отпускасын ул Чиләбе өлкәсе Белоусово авылында үткәрә. Ызба, пич, өстәл артында 3 мужик һәм круг башкаруында «Отпусти мне, батюшка, грехи» җыры яңгырый. Отпусти мне, батюшка, грехи. Знаю, у меня очень много. Выслушай, прошу, и помоги. Американнар өчен борчылып куйдым. Алып китегез тизрәк уенчыгызны. Мондай утырулар бик озакка сузылырга мөмкин. Сезнең 840 миллионыгызга бөтенләй кул селтәү бар аның. Я остаюсь! Я буду здесь жить! Мәзәкләр кайдан чыга? Аларны тормыш үзе бирә. Мин моны элек тә аңлый идем, бу атнаны Шаллада килеп чыккан хәлдән соң тагын да ныграк инандым. Яралаш өчен әзер сценарий, төшерәсе дә юк. Урамдагы видео күзәтү камерасы инде барысын да әзерләп биргән. 2 яшүсмер күрәсен кызлар алдында батырлык күрсәтергә теләгән. Батырлыгыңны тагын ничек күрсәтәсең инде? Әлбәттә, шуп чиләген дөмбәсләп. Әмма шуп чиләге төшеп калганнардан түгел, куркып тормаган. Егетләргә сдача биргән. Башта берсенә прием күрсәтте ул, анысы сыгылып читкә китә, аннары икенче каһарман да үзенекен ала. Ахыр чиктә исәп-хисап 2-0. Шуп чиләге файдасына. Пацаны вообще, ребята, особенно белым вот на плече. Да и вообще вы все молодцы. Не, в натуре классно. Умеете, могете. Бүгенге тапшыру тәмам. Адымнар хәзер җәйге ялга китә. Без сезнең белән кабат июль ахырында очрашырбыз. Мин сезнең белән сау булашам һәм тыныч, матур яллар телим.